Эткыл авылы Йенсур районындагы иң борынгы башкорт авылдарының береһе. Халык телендә уны юлдаш дип йөртәләр. Тирә-яктан уратып алган таудар кысагында утыруы, авылга инү менән тормыш кайнавы, тирә-юньгә ям биреп утырган мәсете әллә кайдан үҙенә сакырып торгандай. Ысынлап та, гөрләтеп дөнья көтәләр бында. Халкы тырыш, тату, бердәм. Бүген тормыш проекты 2020 елда Йенсур районының иң төҙөк авылы, Айык авыл конкурсы еңеүсеһе дип танылган Эткыл авылында. Безнең авылдан авыл биләмәһенә бөтәһе безнең 7 авыл карай. Шуларда менә бүгенге көндә без иң зур авылларның береһе безнең Эткыл авылы. Элек бәләкәй кызлар, даже мәктәпкә бармаган кызлар, кайтканын көтүп утырганда, обязательно шәлдең ситен торган көе бәйләп йөри торганнар. Менә ситтән берәй укытучы килһәме әйтә торганнар. Ул шәлдә бәйләй белмәй дип. Бәндәнең иң беренче Аллаһ Тәгаләгә иң якын вакыты намаз вакытында ди. Туган авыл дигән төшенсә, төягендә туып, тамыр ныгыткан кешеләр өчен үтәлә кадерле. Авылда матур йорттар калкып сыга. Кешеләр зауыклы итеп дөнья көтәргә тырыша. Ил исендә дан, ил тышында хан алган кешеләр менән дә горурлана был төбәк халкы. Рәсми мәгълүматлар буенча инде 1770 елгы ревизия мәгълүматлар буенча искә алына. Һәм шулай ук әйтергә кирәк, безнең иске зиратта 5-6 таш тора инде. Анда бер ташны язган 1553 елда ерләнгән дип. Шулай булгас, безнең авыл борынгы авыллардан булып санала инде. Безнең авыл биләмәһендә бөтәһе 2600 халык яшәй. Шуның 2600 халыктың 302 кешеһе ошо бер юлдаш Эткыл авылында яшәй инде. Үзем ошо авылда тудым, укыным, төпләнеп, менә хәзер хәтлем ошонда яшәп ятам. Тәрәзвесилы Айык авыл конкурсы үткәрелеп инде 2019 елда. Безнең район буенча безнең авыл биләмәһе район буенча 2нче урында яулана. Һәм шудан премияга безнең район хакимияте 320 макса бүлде. Шул аксага безнең бер урамга без кырсын таш түшәнәк. Безнең авылның бер урамында, 2 урамында гына кәнче асфальт юк, башка авылларында бөтә ердә асфальт бар. Авылга ингән урында Эткыл авылы, юлдаш авылы дигән язулар каршы ала. Кайда карама плакаттар. Яшел булган авылдар, айык булган акылдар. Сүп сарбактары куелган урынга тазалык хинән башлана дип искәртелгән. Тәпәй баскандан алып, тәртипкә өйрәнгән халык тормышта каршылык туһала, һәр осракка якты мәгънә алып, фәһем туплап, яңа хулыш белән талпынып, алга барырга күнеккән. Безнең халык әүзем, ихлас, бер-беренә ярдәм итүчеләр, өмәләр әйтән сыгалар, Аллаһка шөкер. Менә шишмәләрдә ел һайын тартып алабыз, һыу буйларын, урамнарда матурлап өмә итеп тартып алабыз инде. Ул бездә электә булды. Менә хәзер генә ил кимәлендә ул күтәрелде инде. Юморга байлар инде. Башка авылларда әйтеләр инде. Эй, ошо юлдашларга очрасаң, тәүдә бер-ике мәрәкә әйттереп төттүреп, шуңа монда халык харашагыз дип әйтәләр. Авылдың коты әлбиттә тәрбияле балалар үстергән яшьтәр. Мин үҙем Үтәгал авылы кызымын. Монда килен булып төштем 12 ел инде яшәгәнемә. Был йортта без бейем менән яшәйбез, бик тату. Әлдә бейемем булганына кубанам. Бына күрше авылга йөрүп эшкә йөрим бит инде. Әгәр дә ул булмаһа, балаларны карап торучы булмаһа, миңа эшкә йөрүе кыйнракка туры килер ине. Минең менә кызым үсеп килә, кызым 4нче класста бетте. Малаем 1нче класска бара, Алла бирһә быел. Йорт тулы техникаһы, ишле малы булган яшьтәр буындар бәйләнешенә тугры. Дуҫ берҙәм булып,
Бер кыйык астында эс буын вәкиленең тырыш гомер кисеруе күркәм күренеш. Килен менән кайны нисек яшәй? Менә без сымак яшәргә тиештер дип уйлыйм. 12 ел бергә яшәйбез киленем менән. Бер вакытта ла яман һүзгә килешкәнебез дә юк, яман әйтеп карашканыбыз да юк. Икебез бер һүздә. Мин балаларга ярдәм итәргә тырышам инде, кулымдан килгәнчә Алла инде. Киянсәрдәремә әкиятте һөйләйм. Кызым менән икебез бергә йоклагас дугаларын да өйрәтәм. Шуларны ятлап та алып бетте ул кызыкай. Йокларга ятканда укый торганын да белә. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu Allahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amin. Amin. Гаиләлә бер-береңне хөрмәт итеп, аңлап яшәгәс, кинәнеп эшләргә, яраткан шөгыльгә лә вакыт табыла. Фәнис алдаштар арасында оста һунарсы, балыксы дип танылган. Бүгенге көндә 15-тән артыграк аттар бар. Һәм хайырдар, бер 10 лап тирәһе һауган хайырлар җитә, бер основном һаумай. Бала уятып йөртә дигән бак. Шул кәҗә харык асрый инде. Кушкырт, ит үтә бит инде һәр вакыт ит атырга була. Без химертүгә бәйләп куябыз малды, атларды, хайырларды. Шул һәм сдавать та инде. Яланга йөргә булай машина бар теге. Нива бар булай. Асфальтта йөргә икенче машиналар бар инде. Тракторлар бар. Ат көтәргә мотоцикл менән ат көтәбез инде без, потому что атты, сиратлап көтәбез инде. Кемнең атлары бар? Хайыр инде общий нидә йөри. Общий көтүлектә йөри. Кәҗә харык беле тауда инде ул. Үз дөньяга итмәй инде дип уйлыйм. Эш көне без 6-15 минутта башлана ертәнсәк, кискән 11 яртыга тиклем инде. Караңгы төшкәч уже өйгә инде эшләп булмай. Яшьтергә лә ул яшәргә кирәк. Мөмкин инде. Тырышлык кирәк инде. Бездә шәмбе, якшәмбе юк, ял юк. Киләсәк безнең кулда. Дөньяның тимерсеһе үҙебез. Уны нисек ҡарабыҙ? Тормош шулай бара дип һана йәштәр. Тырыштарға һәр саҡ уңыш юлдаш була. Ниндәй мына эш уңайлы шуны менән шөгыльләнә. Например, әйткәндә мына яз көне бит инде безнең халык бит мына күпләп мына да сепей асрай бит инде, сепей асрайлар, олар да асрай. Шаның яй көне бесән күйтеп әзерләйләр. Шаның максатсызлар күйтеп күп кенә умартасыларыбыз бар. Улар безнең умарта тоталарында корт солыкма заниматься итәләр. Шаның онан тыш безнең мына авылда мына шу işte 300 Никән кеше яшәйтене бит, шулай безнең авылда 2 зур авыл көтү, хайыр көтү бар инде. Шуның ише безнең авылда мына 300-дән ашу ат малтлар, йылкы мал дип әйткән тоталар инде. Авыл халкы шул майын каймаган хатып яшәй инде, шулай ук мына кымын эшләйләр инде. Безнең авыл халкы сәмләнеп, тырышып, бер-бере менән ярышып дөнья көтә. Карап торды һинең авылда мәктәптән, клубтан, магазиндан һәм фельдшер-акушерлык пунктынан башка эш урыны юк. Авылда халык етеш яшәй. Ни өчен? Чөнки сәмле, тырыш халык. Күп мал асрайдар, корт тоталар, агас эше менән булалар. Авылда 3 пилорама бар, шәхси пилорама. Улар халыкка хезмәт күрсәтә. Ошо Абзан авыл советы территориясынан килеп уларда эшләтеп китәләр. Унан һуң бик тә булмаһа, утын һатып булһа яшәүгә сыганак табалар. Хаклы ялда булһалар да, бүген дә тыңгыһыҙ һәм күңелле тормош менән яшәй Этколдың олы буын вәкилдәре. Ата-бабалар кәсебенә тоғрылыҡты йәштәргә үҙ миҫалында өйрәтә. Ғүмер буйы ялан баҫыуҙарында тимер атынан төшмәгән комбайнер Башҡортостандың атҡаҙанған ауыл хужалығы хеҙмәткәре Сәфәрғәле Абдрахимовҡа боронғо кәсеп менән шөғөлләнеү күңел юанысы байрам ғына. Шул мен колхозда эшләгән сакта ук үзем умартасылык менән әҙерәк булыша башлагайным инде. Яланга умарта күтәреп, иң беренсе үземнең костым менән шуны кортлар тотып, шулайтып үҙебеҙгә иш әйтеп, корт асранык, бал булды, бал һата башланык инде, ҡулдан килгәнсе. Хәҙерге ваҡытта 6 умартам бар, аларда иш әйтергә инде уйым.
Біз шул құртсылықтан башқа енді шул малсылық та, құшсылық менен де мол шабыд енді қолыбыздан келгенше шул үйрек, қаз асырайбыз. Шулай ук тавыкларыбыз бар. Үйрәкләр, казларды мен енді основной көкәй халдырып, баягы инкубаторым бар. Шул инкубаторда батыр өчен асырайм. Алар үзләре эле басып, мына бул үйрәкләрде инде мына әсәләр үзләре басып сыгардылар. Шул яртып бериләр. Шул казларды инде инкубаторга алып үзем бастырып сыгаргайным. Әле бер елкеһе әсәһе сыгарды, әле берәүһе мына инәһе басып ята инде. Шул көзгелеккә Алла берһә хавына йөрәһәләр, үзебезгә етерлек, балаларга етерлек. Күрше күләнде һайларлык, туганнарда һайларлык, кышкырт булыр дип уйлайбыз инде. Шуның инде малсылык менән дә әзрәк шөгыльләнәм инде. Һыерларыбыз бар. Элек инде 7 башка тиклем һыер тота торгайнык, әле хәзер инде яшьлек үтте, әзрәк өлкәнәйгәс кәметтек инде. Хәзер 2 баш һыерыбыз бар, башмакларыбыз бар. Шул быдауларыбыз бар инде. Шун атларыбыз бар, онлап баш инде. 4 биям, 1 айгырыбыз бар. Şu kalganları taylar, alар яланда йөри хәзерге вакытта. Шул кәзе хары гасырайбыз 20 баш. Алары барбыр кирәк бит инде. Капыл гына ягелектә иттәлә кирәк. Шул яшьләргә әйтерем шул инде, менә тырышалар. Ошлайтып хәвитемсә дөнья көтәргә авыл yerində мөмкинчелек бар. Йәнсура яктарында шәл бәйләү халыктың борындан килгән шөгыле. Элек кызлары бәләкәйдән үк еп энә тотырга өйрәнгән. Әсәй-эләсәйләре уларны осталык серләренә төшендергән. Хатта Йәнсура яктарында туйга ла борын кәзә бүләк иткәндәр. Кул осталары бүген дә кораманан юргандар хыра. Сиге эштәре лә күҙҙең яуын ала. Бында бөтен халык кул эше белән шөгыльләнде. Шәрбәләйләр инде бит. Ул мин бәләкәйрәк вакытта мәктәптә укыганда әни белән Орынборга бара торгайнык. Орынборга баралар инде, халык шуга бик авыр яшәмәнеләр. Мондагы шәлләр славилисты бит әйгенде электрлы яктан килеп алалар инде Урта Азия якларыннан. Безнең авыл элек-электән кәзә сарай, кәзә малы, бик күп итеп без шәлдәр бәйләбез, кис ултырулар оештырабыз. Элек бәләкәй кызлар, даже мәктәпкә бармаган кызлар көтү кайтканын көтүп утырганда обязательно шәлдән ситен торган гыйы бәйләп йөри торганнар. Менә ситтән бер ай укытучы килһәме әйтә торганнар. Ул шәлдә бәйләй белмәй дип. Менә кем ситтән килә монда, или килен булып төшәме, обязательно шәл бәйләп өйрәнәләр. Это как обязательно такая норма жизни инде. Баскынсылардан, барымтага килгән кадактардан ирдәре менән бергә яуга күтәрелгән килендәре хөрмәтенә тирә-яктагы таударга Зөһрә, Мәмәкәй, Мәдинә, Сыбай дигән исем биргән авыл халкы. Бай табигате, горурланырлык ардаклы якташтары республикабызда лайыклы урынды биләй. Медицина фәннәре докторы, профессор Зиннәт Бикбулатов, гомерен балаларга белем бирүгә арнаган легендар укытучысы Фәүзәнә Акманова, республикабызның билдәле режиссеры Альмира Куатова, офтальмолог Гөлзидә Якупова бүген дә авылдаштары менән аралашып яшәй. Якташ, тугандаш дигән төшенсәләрдә улар тормышы өлгеһендә күрһәтүе хоклангыз күренеш һәм күптәргә өлге. Авылдың билгеле шәхесләре Ибраһим Кирәевич беләгәлегендә бөтә республика белә Шәйхметов Изел Әмин улы
министр экологиялык эшләнеп китте бит инде. Ул мәсәлән менә безгә мәсҗид өтте авылыбызга. Ошо авылды матурлыгын әйткәндә 2006 елда безнең менә елгы бар ягъни Лавис ветер дигән кино төшерелде бит инде. Бу киноны төшергән вакытта ла бөтә авыл менән бергәләп ошо фильмда төшерүгә без ярдәм иттек һәм шул хәттем авыл халкы монда актив катнаша һәм авылыбызның матурлыгын, ярлыгын, тәртиплеген шунда ук без күрәтә алдык дип әйткәгә инде. Шуны белеп куйыгыз. 20 урынында турасак. Мельница будет стоять. Это я вам говорю. Алмаз. Мәдәният йорты Иткыл авылы күрке. Уның сәхнәһе халык өчен рухи адык. Клубта юлдаштар осрашалар, аралашалар, авыл өчен был урын үзенә күрә бер мәгълүмат үҙәгелә булып тора. Безнең клубыбызда 2016 елдан башлап Миләшкәй ансамбле шөгыльләнә. Ошо ансамбль менән без кискеһен клубка сыгып кис ултырулар оештырабыз. Безнең үзебезнең авылга гына хас булганса, хатын-кызларыбыз сәскә үстерү белән нык шөгыльләнәләр. Ел һайын сентябрь аенда без сәскә байрамында үткәрәбез. Балаларды йыйнап, ел әйләнәһенә саралар үткәрәбез. Төрле конкурслар, ярыштар, хүрәт төшерү буенча ярыштар үткәрәбез. Авылның мәдәният йортында безнең драма түңәрәгелә эшләп килә. Онда без күбрәген үзебезнең мәдәният йорты хезмәткәрләре катнашабыз. Хатын-кызлар һәр вакытта ла уңгандар, кулдарынан эштәр төшмәй, күп итеп мал асрайбыз, һыер асрайбыз һәм ул һыерның агын эшкәртәбез. Һөтен һатабыз, каймагын, корытын, кызыл иремсек эшләп, ак иремсек эшләп базарга алып барып һатып торабыз. Мин үземдә шулай ук һәр вакытта ла һатам. Төрле эфеләр дә заказ итеп алалар, май һатабыз. Хатын-кызлар советы председателе буларак авылда төрле эштәрдә үзем катнашам һәм бөтәһендә ялып итәргә тырышабыз. Безнең авылда Айык авыл конкурсы булды. Без район буенча беренче урын алдык. Матур авыл конкурсы район буенча икенче урын алдык. Шишмәләр ярышы булды төзекләндерү буенча. Анда ла район буенча беренче урын алдык. Безнең хатын-кызлар һәр вакытта ла алгы рәттәрдә йөри. Аданлы, иманлы авыл ул Иткыл. Сәлимә мәсетенең имамы Фазулла агай Кылдәүләтов авылдаштарын берләштерә, улыһы ла, кесеһе лә, ир-егеттәр дә мәсеткә йөри. Бакыйлыкка күскәндәрҙе лә кадер хөрмәт менән олылап һуңгы юлга бөтә авыл менән оҙаталар. Күрше авылдарда йәшәгән яшьтәр дә Юлдаш авылы мәсетенә килеп никахлаша. Безнең авылның ошо мәсете иман йорты битендә кешеләр иманлык бәндәләр ошо мәсеткә йылып Аллаһ Тәгаләгә иң якын вакытлары ошо мәсеттә була. Шуңа күрә безнең сәҗдәгә баруларыбыз, намаз укуларыбыз, урада тотуларыбыз, гамәл кылуларыбыз барыһы да Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен, шулай итеп авыл халкына иманлы булу өчен, Аллаһ Тәгалә белән кәңәшләшү өчен, Аллаһ Тәгаләгә якын булу өчен, шул Аллаһ Тәгалә Аллаһ Тәгаләнең йортлары төзелә. Шуңа авыл халкы әлбәттә шунда киләләр, намазларын укыйлар. Һәм кайтып өйләрендә намазларын укыйлар, балаларын да шул иманга күндергә тырышалар. Чөнки Пәйгамбәрбез үзенең хәдисендә әйткән, Аллаһ Тәгаләгә бәндәнең иң беренче Аллаһ Тәгаләгә иң якын вакыты намаз вакытында ди. Һәм бөтә кешеләр дә мин мусулман булып яшәргә тиешләр, иманлы булып яшәргә тиешләр. Шуңа күрә бөтәбез дә кайтуыбыз Аллаһ Тәгаләнең хузурында булганга күрә иманлы булып яшәү барыбызга ла фарыз гамәл. Ассаламу алейкум рахматуллах. Ассаламу алейкум рахматуллах. Бүген Юлдаш авылында балалар аз ханлы булу сәбәпле башлангыч мәктәп кенә эшләй.
5 километр алыслыкта яткан Абзан урта мәктәбенә кыз һәм малайдарҙы мәктәп автобусы ташый. Бурындан мәгърифәт сүдәге булып торган төбәк кешеләре балаларына төпле белем бирү өсөн мөмкин тиклем тырыша. Оҙон юл тип тормай, баш ҡаланың данлыҡлы Башҡорт лицей гимназияларында уҡыта һәм ауылдың киләсәген улар менән бәйләй. Урамдан үтһәм дә ҡыуанам. Ҡышкыһын урамдан үткәндә лә шул хәтле халыҡтың йыйнаҡ матур йәшәгәненә ҡыуанам. Икенсе бер ҡыуанысым ауылда эскелектең бөтөүе. Мин матбуғатта, телевидениела ауыл эсә бөтә тиһәләр йәнем көйәлә китә. Ул беҙгә ҡағылмай. Сөнки беҙҙең ауылда эскән кешеләр бик һирәк, совет заманынан ҡалған эскәндәр генә бар, ә уларҙың рәтен тултырыусылар юҡ. Сөнки халыҡтың эсергә ваҡыты юҡ. Йәштәр бик ҡала тип әйтә алмайым, сөнки мәктәп ябылды. Башланғыс кластар ғына бар, башланғыс мәктәп кенә ҡалдырҙы. Абзан урта мәктәбенең филиалына мәктәп айырылғас күптәр, менә уҡытыусылар коллективы эшһеҙ ҡалды. Улар да юғалып ҡалманылар, кемдәр вахтаға китте, кем нишәне тигән кеүек. Менә уҡытыу урыны булмағас, беҙҙең балаларҙы Абзанға йөрөтөп уҡытыу барыбер проблема ҙур ғына. Ата-әсә ҡуйынынан сығып китәләр. Шуның өсөн балаларҙы ҡалалағы гимназияларға, лицейҙарға күпләп ебәреү процессы менә ҙур ағым булып бара хәҙер. Ауылыбыҙҙа, әйтәм бит, асфальт бар, газ ингән, электричество бар, кис баһа беҙҙең ауылыбыҙ балҡып тора ҡалалағы шикелле. Ауылыбыҙҙың ҡап уртаһында беҙҙең мәсетебеҙ тора. Шуның күршеһендә генә тора беҙҙең ФАП тибеҙендә, ул битендә тоже бына ауылдың уртаһында тора бит. Унда беҙҙең Рәмзилә Бикбулатова эшләй, халыҡҡа хеҙмәттә оҙаҡ йылдар буйы эшләй. Шуның күршеһендә генә магазин бит тора бит. Тоже анда беҙҙең Нурзия апай беҙҙең анда эшләй, тоже халыҡта хеҙмәт оҙаҡ йылдар буйы эшләй. Шуның беҙҙең клубыбыҙ бар бит, мына бер тауҙа, мәктәбебеҙ бар беҙҙең икенсе тауҙа. Бөтә шарттарҙа бар тип әйткегә килә инде. Ауылды мин яратам. Һәр ваҡыт ошонда йәшәгем килде минең. Мин шул тиклем яратам ауылды. Анау хәҙер иртәнсәк торам да теге яҡҡа барып ҡарайым, тауҙарҙы был яҡҡа барып ҡарайым. Просто мына һоҡланам. Минең өсөн ул теге русса әйткәнсә бальзам на душу. Минеңсә, ошо ауылда йәшәп, ошо ауылды күтәреп, ошо ауылды матурлап, һәм балаларҙы ошо матурлыҡта тәрбиәләп, эшкә, ошо илебеҙҙе һөйөргә, илебеҙҙе алға алып барырға тырыш ауылдарҙан бөтә республикабыҙҙа күтәрелә, республика күтәрһә, бөтә Рәсәй илендә күтәрелә. Шулай итеп, бөтәбеҙ ҙә тырышты һинәк, матур йәшәйек дип уйлайым.